16-сы. Әйе. Бик ашыктырмагыз әле. Болай да тиз уза. Барырга Инстаграмга керүче әзәйде. Эшләре бетми. Юк, керә алмыйлар күбесе хәзер. Чай бетми. Ярар. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһу ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Бөтен галәмнәрне тәрбияләп, нигъмәтләндереп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә иксез-чиксез әйткән мактауларыбыз, сөекле пәйгамбәребез Мухаммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешсә иде. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһ дигән сүзне без еш әйтәбез. Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, безгә шушындый мөмкинчелекләр биргән өчен. Әлхәмдүлилләһ ул җәмәгать бөтен тиешле булган мактау, макталырга тиешле зат Аллаһ Тәгалә дигән сүз. Аллаһ Тәгалә генә дигән сүз. Аллаһ Тәгаләне мактагач, Аллаһ Тәгалә менә Фатиха сүрәсенең беренче аятендә үк әйтә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Әлхәмдүлилләһи раббил аламин дип укыдың икән, Аллаһ Тәгалә белән ике арада башлана диалог дип әйтәбез инде. Бәндә белән ике арада диалог башлана. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Галәмнәрне тәрбияләп торучы Аллаһ Тәгаләгә мактаулар булсын дип әйткәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, мине бәндәм мактады дип әйтә. Мине бәндәм мактады ди. Нинди сызгырау? Аннары Ар-Рахманир-Рахим дип әйткәннән соң, рәхимле һәм шәфкатьле булган Аллаһ Тәгаләгә мактаулар булсын дип әйтәбез. Әй бит, Аллаһ Тәгаләнең ике сыйфатын. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Әсна алейя габди. Бәндәм мине олы мактады дип икенче төрле мактап искә алды дип әйтә. Аннары әйтә, Мәлики яумиддин дип әйтәбез. Кыямәт көненең патшасы дип әйткәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, Мәҗҗәдәни габди. Мине э, бәндәм олылады дип әйтә. Чөнки ул телефоннарны бит инде җәмәгать күпме әйттек сүндерергә дип. Мәлики яумиддин дигәч, нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Мәҗҗәдәни габди. Мине бәндәм олылады дип әйтә. Шуңа күрә э, Хамид турында инде без күп әйтә алабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм э, үзегез беләсез, рукуктан э, торып сәми Аллаһу лимән хамида дигәч, бер сахаба ничек дип әйтә, ничек мактый Аллаһ Тәгаләне? Раббана вә ләкәл хәмду хәмдән кәсиран таййибән мубаракән фих дип әйтә. Сиңа күп мактаулар булсын. Хәмдән кәсиран таййибән яхшы булган. Җиренә җиткән мактаулар булсын. Мубаракән фихи, ягъни аның эчендә, шушы мактау эчендә бәрәкәтләр булсын. Шушындый бәрәкәтле булган мактаулар булсын дигәч, Э, намаз беткәннән соң инде пәйгамбәребез әйтә, сезне кайсыгыз әйтте ди, шушы хамидны ди. Шул вакытта пәйгамбәребезгә бер сахаба әйтә, мин әйттем дигәч, мин ди, э, шуның өчен сорадым ди, шушы сүзне ди, языр өчен ди, нәрсә ди? Утыздан артык фәрештә ди, язышты ди. Э, узышты ди. Язырга, бер-берсен уздырып язырга. Утыздан артык фәрештә килде ди язырга. Шуның өчен җәмәгать Аллаһ Тәгаләне мактау ул бик зур э, гамәлләрдән, зикерләрдән. Бусы инде сүзнең башы, гел Аллаһ Тәгаләне мактарга тиешлебез. Бөтен эшебезнең башы Аллаһ Тәгаләне мактау. Бүген җәмәгать Мәсәд сүрәсе. Мәсәд инде ул э, мунчала дигән сүз, ягъни э, хөрмә агачыннан алына торган мунчала волокны. Һәм менә шушы хөрмә мунчаласыннан ясала торган бау дип әйтелә. Шушы сүрәдә Әбу Ләһәбнең хатынының муенында, Әбу Ләһәбнең хатынының муенында шушындый бау булачак ди. Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Кул Тәббәт яда әби ләһәби вә тәбб. Аллаһ Тәгалә әйтә. Әбу Ләһәбнең ди ике кулы ди корысын ди һәм ди корыды ди. Ягъни бу аның кулы чынлап та корыды дигән сүз түгел, ә бәлки Аллаһ Тәгаләнең каргышы Әбу Ләһәбкә каргышы төш, каргыш төшсен дип әйтә. Һәм аның каргышы төште дә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Әбу Ләһәб, Әбу Ләһәбкә каргыш төшсен һәм төште дә ди. Вә тәббә ди. Мә әгънә анһу малуху вә мә кәсәб. Аның ди Әбу Ләһәбкә аның дөньяда җыйган малы да ди һәм дөньяда эшләгән эшләре, кәсепләре дә ди бернинди дә файда итмәде ди үзенә ди. Ул инде әлбәттә бай була һәм балалары да күп була. Аның дөньяда җыйган малы да һәм аның балалары да бернинди дә файда китермәде ул кешегә ди. Әбу Ләһәб ул пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи вәсәлләм абзыйсы. Дядя. Һәм бик каты дошман, күз алдына китерегез. Иң явыз, иң каты дошман ул була, Әбу Ләһәб. Исеме җәмәгать аның Әбу Ләһәб дип әйтелгән. Э, нәрсә дигән сүз Әбу Ләһәб? Ләһәб ул ялкын дигән сүз. Ялкын иясе, ягъни йөзе шушындый, аның утка ошаган шушындый яктырып тора торган булганга күрә, Габдул Мутталиб анарга Әбу Ләһәб дип кушкан. Ягъни йөзе ялкынланып тора торган шушындый матурлыкны аңлата инде. Ләкин теге нур иясе түгел әлбәттә, йөзе яктырып тора торган шушындый ялкынлы үзе, ләкин нурлы түгел. Әлбәттә, анда ул кешедә инде нур юк. Әбу Ләһәб ул пәйгамбәребезнең абзыйсы. Ләкин бик каты дошманлык күрсәткән кеше. Аның исеме Габдул Гуззә. Аның үзенең исеме Габдул Гуззә. Бу Гуззә аларның потларының исеме. Һәм инде Габдул Гуззә булгач, шушы Гуззәнең колы була инде. Ягъни Аллаһның колы түгел, ә шушы потның колы була. Габдул Гуззә ибн Габдул Мутталиб. Габдул Мутталибның улы Габдул Гуззә була инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, аның ди дөньяда җыйган малы да һәм аның дөньяда иткән кәсепләре, байлыгы анарга файда итмәде ди. Сәясла наран зата ләһәб. Ул ди ялкынланып тора торган утка керәчәк ди. Кыям, бусы кыямәт көнендә. Дөньяда вакытта ул хурлыкка төшә, хур була. Ахирәт көнендә утка керә. Һәм әйтә Аллаһ Тәгалә, "Ва мраатуху", һәм аның хатыны да ди. Ул хатыны белән керә җәһәннәмгә. Ул җәмәгать э, иренә пәйгамбәребезгә дошманлык эшләүдә бик нык булыша торган булган. Үзенең иренә шундый явыз хатын була. Исеме Умму Җәмил. Ягъни бу да аның э, кушаматы Умму Җәмил. Аның үзенең исеме Арва. Әрва бинт Харб. Бу Әбу Суфиянның апасы. Әбу Суфиянның апасы. Радияллаһу анһу, Әбу Суфиян бит инде ул Фәтех Мәккә, Мәккәне алган көнне иман китерә. Әбу Суфиянның апасы. Шуңа күрә Суфиянның әтисе бит инде Харб. Шулай ук бу хатынның да Умму Җәмилнең исеме Арва бинт Харб. Ягъни алар Әбу Суфияннар, Әбу Суфиян белән бер туган. Исеме, димәк, кем? Арва. Арва. Арва исемле ул. Менә бу вамраатуху дип әйтә. Аллаһ Тәгалә аның да, аның хатыны да, аның хатыны да керәчәк җәһәннәмгә ди. Хаммалатал хатаб ди. Ул утын ташыр ди. Утын ташыр. Үзе белән бергә җәһәннәмгә утын ташыр. Фи җидиһа хаблум мин мәсәд. Аның ди муенында ди хөрмә агачының, ягъни пальма агачының мунчаласыннан үреп ясалган бау ди. Җәмәгать, аның һәрберсенең аңлатмасы бар. Аның муенында бик кыйбатлы муенса була. Шушы муенсаны ди мин ди сатып ди, шушы аның ди акчасына нәрсә эшлим ди? Аның акчасына ди, мин ди Мухаммедкә ди зыян китерергә бөтен көчемне куям. Ул шундый явыз хатын була. Әйе, әйе, ирле хатынны пар килгәннәр, менә монда инде урысның бер сүзе туры килә, муж и жена одна сатана дигән. Бөтенесенә туры килми. Менә бу җәмәгать икесе дә инде шайтан ролен үти торган шушындый ирле хатынны, шушындый бик каты дошман булалар. Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм менә кыямәт көнендә ничек иттереп ул муенына менә шушындый баулар асып, әй бит, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм йөри торган юлга чәнечкеләр сибә торган булган. Шундый колючий ботаклар яралансын дип әйтеп, шушыларга бассын, шуңарга басып яралансын дип әйтеп, аның чыга торган урынына, йөри торган юлына шушындый зыян итәр өчен чәнечкеле ботаклар таратып йөри торган булган. Һәм ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, Хаммаләтәл хатаб ди. Моның төрле-төрле тәфсирләре бар, версиясе. Ул утын ташый. Ул кешеләр арасында дошманлык китереп чыгара торган, кешеләр арасын боза торган кеше булганга күрә, теге утын бит инде ул ут чыгара бит инде, әйеме? Ут чыгара, утны көчәйтә. Нәмимә сүз йөртү һәм гайбәт сөйләү белән шөгыльләнгәнгә күрә, Аллаһы Тәгалә шулай дип әйткән дип әйтәләр тәфсир кылучылар. Ягъни шушындый кешеләр арасында ялкын чыгарыр өчен, дошманлык тудырыр өчен пәйгамбәребез турында яман сүзләр әйткән. Мәсәлән, пәйгамбәребез бит инде исеме Мухаммәд, әй бит, ул мактаулы. Ә ул әйткән Музәммәм дигән. Мухаммәд түгел, ә Музәммәм. Музәммәм кем ул? Ягъни хурлыкка төшкән, түбәнсетелгән дигән сүз. Шушындый сүзләр әйтә. Һәм нәрсә өчен иңә бу сүрә, җәмәгать? Бу сүрә иңә, аның тарихы болай. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Аллаһ Тәгалә Шагыйрьләр дигән сүрәдә Вә әнзир гаширатәкәл акрабин дип дигән аять иңдерә. Кисәт үзеңнең якын булган туганнарыңны, ди. Кисәт. Кыямәт көне белән кисәт. Ахирәт көне белән кисәт. Аллаһ Тәгаләнең газабы хакында туганнарыңны җыеп кисәт дигән аять иңә Шагыйрьләр сүрәсендә. Шогара дип атала ул сүрә. Һәм шушы сүрәдәге шушы аять иңгәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләнең әмерен үти һәм Сафа дигән тауга менә. Аны хаҗга барган кешеләр белә. Калкулык инде ул шушындый холм. Шушы Сафа дигән тауга менә дә һәм үзенең нәселен, Үзенең кабиләсендәге туганнарны җыя һәм кычкырып-кычкырып үзенә үзләренең анда инде, ягъни әтисе ягыннан булган бөтен бабаларының бөтен туганнарын җыя инде. Һәм исемнәре белән әйтә. Мәсәлән, ничек дип әйткән? Я мәгъшара Курайш ди. Әнкыйзу әнфусакум минән нар. Әй Курайш халкы. Пәйгамбәребез бит инде шушы кабиләдән. Әй Курайш халкы ди, үзегезне ут газабыннан саклагыз ди. Үзегезне ут газабыннан саклагыз. Димәк, без моннан беләбез нәрсәне? Кеше үзен үзе ут газабыннан сакларга тиеш. Кемдер аны саклый алмый, үзен үзе сакларга тиеш ут газабыннан. Әйтә икенче кабиләне, Я мәгъшара бәни Кәгъб әнкыйзу әнфусакум минән нар. Бу болар инде бабаларының исемнәре. Шулай иттереп, килеп җитә кая хәтле җәмәгать? Үзенең кызы Фатимага хәтле барып җитә. Ничек дип әйтә? Я Фатимата бинтә Мухаммадин ди. Әнкыйзи нәфсәки минән нар ди. Әй Фатима, Мухаммад кызы Фатима ди, үзеңне ди, уттан ди саклый күр ди. Фә инни ди, фә инни, дөреслектә мин ди, валлаһи ди, нәрсә дигән сүз валлаһи? Аллаһ белән ант итеп әйтәмен ди. Мә әмлику ләкум мин Аллаһи шәйән. Мин Аллаһ Тәгаләдән ди, сезгә ди, бернинди дә ди, Аллаһ Тәгалә каршысында бернинди дә файда китерә алмыйм. Үзегезне саклагыз ди. Үзегезне саклагыз. Илля әннә ләкум рахимен сәәбуллуһа би билалиһа ди. Ләкин ди, мин ди туганлык җепләрен ди өзмәячәкмен ди. Туганлык җепләрен мин саклаячакмын ди. Ләкин мин сезне ди кисәтәм ди ахирәт көне белән ди. Менә җәмәгать монда бер әйбер бар. Туганлык җепләрен мин ди сугарачакмын ди. Монда шундый сүз кулланыла. Сәәбуллуһа юешләтеп торачакмын. Ягъни юешләткәч бит инде, мәсәлән, утырттың, юешләтмәсәң, су сипмәсәң нишли ул? Корый, корый. Һәм монда тагын бер әйбер бар. Әгәр дә туганлык җепләрен сакламасаң, аерылсаң, Ул арада, ул вакытта Аллаһы Тәгалә сиңа нәрсә? Җәһәннәм газабын вәгъдә итә. Ут. Шулай бит? Туганлык җепләрен өзгән өчен. Кем генә булмасын, менә без моннан аңларга тиешлебез, әгәр дә туганнарыбыз арасында бөтенләй ышанмый торган, намаз укымый торган гына түгел, ышанмый торган, намаз укымый торган, төрле гөнаһлар эшли торган туганнар бар бит, алар белән араны өзмәскә. Пәйгамбәребез әйтә, мин мин ди орошать итеп торачакмын ди, суын сибеп торачакмын ди. Утны су белән сүндерәләр бит инде, шулай бит? Әгәр дә туганлык җепләрен өзсәң, димәк, сиңа ут вәгъдә ителгән. Шуның өчен аны сүндерер өчен, Аллаһ Тәгаләнең газабын сүндерер өчен туганнар белән аралашырга куша. Кем генә булмасын да. Ләкин якын күрү, ярату турында сүз бармый, син аны яратмыйсың. Чөнки алар, мәсәлән, кәферләр бит, яратмыйсың син аны аның өчен. Коръәнгә каршы сүз әйтә, пәйгамбәргә каршы сүз әйтә, син аның өчен яратмыйсың. Ләкин туганлык җепләрен өзмәскә, йөрешергә кушкан. Пәйгамбәребезнең бит җәмәгать ике кызы Әбу Ләһәбнең малайларында була. Ике малаенда була. Умму Гөлсем белән Рукая, Рукыя, Рукыя диябез инде без татарча. Ике кызы. Һәм шушы сүрә иңгәннән соң, шушы сүрә иңә бит инде, Әбу Ләһәбне каргый. Менә тәббәт яда дигән сүз. Да будет проклят дигән сүз. Аллаһ Тәгалә каргый. Шуннан соң Әбу Ләһәб әйтә, аерыгыз ди Мөхәммәднең ди, аерылыгыз ди Мөхәммәднең кызлары белән ди. Аералар. Малайлары аерып кайталар әтиләренең өенә, өенә. Бер малае килеп, хәтта нәрсә дип әйтә, мин ди Кәфер булдым ди. Нәҗем сүрәсе иңә анда, Нәҗем, йолдыз сүрәсе. Бөтен шушы аятларны укый башында. Һәм әйтә шушы малай, шушы Әбу Ләһәбнең малае әйтә, мин ди, вән нәҗми иза һава дип дигән дип башлана ул. Э, мин ди, шушы аяткә ди, кәфер булдым, ышанмадым ди. Ышанмыйм ди. Һәм мин синең ди, кызыңны аерам ди. Һәм каршысына пәйгамбәребезнең каршысына төкереп кайтып китә шушы малай. Пәйгамбәр каршысына төкереп кайтып китә. Пәйгамбәребез дога кыла. Эй Раббым, анарга ди, анарга ди, үзеңнең ди ерткычларыңны җибәр дип дога кыла. Һәм бу малай, шушы Әбу Ләһәбнең малае, юлда вакытта инде караван белән йөргән вакытларында анарга арыслан һөҗүм итә. Анарга арыслан һөҗүм итә. Лев. Һәм ботарлый. Шуңа күрә җәмәгать моны да белергә кирәк. Аның Әбу Ләһәбне Аллаһ Тәгалә үзен дә каргый, менә шушы кәфер булган малайларын да, хатынын да каргаган. Димәк, без моннан нәрсәне аңларга тиешлебез? Әгәр дә берәү, әй бит, Аллаһ Тәгаләгә, аның пәйгамбәренә һөҗүм итә икән, әйме? Мыскыллы, мыскыллы икән, берәр ничек мыскылласа, яки Коръәнне, яки динне, яки пәйгамбәребезне, яки Аллаһ Тәгаләгә каршы сүз әйтсә, Аллаһ Тәгалә аларны нәрсә эшли? Аллаһ Тәгалә каргый аларны. Дөньяда вакытта, менә Әбу Ләһәбнең үлеме турында анда тарих, тарихчылар китерә, ничек итеп үлгән. Анда Бәдер сугышы була. Бәдер сугышында бит инде мөселманнар җиңәләр, шулай бит. Әбу Ләһәб шушы сугыштан соң 6-мы 7 көннән соңмы ул чирли, ниндидер бар анда чир эләгә анарга шушындый. Тагун инде шушындый йогышлы, әллә нинди начар исләр килә анарга. Начар исләр килә. Хәтта аны күммичә торалар, аны шуны якын килеп булмый торган ис. Һәм аны инде беләсезме, шушындый тарихчылар әйтәләр, ташлар белән бәреп күмәләр. Ташлар белән генә бәреп күмгәннәр. Ягъни якын килеп булмый торган шушындый. Әйе, черегән дә инде шушындый бик әшәке начар исләр килгән шушындый. Менә дөньяда вакыт түгел инде аның малаен да, үзен дә. Ә хатыны кинәт кенә үлеп китә. Кинәт кенә үлеп китә. Һәм шул Умму Җәмил инде, ул Умму Җәмил дип танылган инде ул, ул хатын. Э, исемен яздыгыз. Бер вакытны пәйгамбәребез э, саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына шушы сүрә иңгәч, ул бит инде хәзер э, тасвирлады Аллаһ Тәгалә, ул утын төяп җәһәннәмгә керәчәк ди. Дөньяда вакытта утын төяп чәнечкеле чыбыклар, чабыклар төягән йөргән шикелле, Аллаһ Тәгалә нәкъ шушылай иттереп, ул кыямәт көнендә дә аны шушындый газап белән газаплаячак. Ягъни утын төяп керәчәк җәһәннәмгә. Ул шушыны ишетә дә хәзер Коръән аяте бит инде, сүрә тарала шәһәрдә. Һәм килә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмне эзләп. Ә ул утыра Кагъбәтулла янында шушында Әбу Бәкер белән утыра. Хәзер килә, кулына таш тоткан Умму Җәмил, теге явыз хатын. Менә җәмәгать әле теге ирләр алай эшләгән эшләми әле, хатыннар шушылай эшләгән менә. Э, кулына таш тоткан. Э, Әбу Бәкер әйтә, радияллаһу анһу шул вакытта. Эй, Аллаһ илчесе, ди, бәлки, ди, китеп торырсың, ди, э, теге явыз килә, ди инде. Курыкма, ди, Аллаһ Тәгалә, ди, аның белән минем арага, ди, пәрдә корачак. Хәзер килә дә Умму Җәмил. Эй, Әбу Бәкер, ди, кая синең дустың, ди. Ул мине, ди, монда, ди, әллә мыскыллап ята, ди, әллә нинди сүзләр белә, ди. Менә шул сүрәне әйтә инде. Тәббәт яда әби ләһәб вә тәб, ма агна анһу малүһу вә ма кәсәб, сәясла наран зата ләһәб, вә имраәтүһу, аның хатыны да җәһәннәмгә керәчәк, мәлгуннар, дип әйтеп. Э, мин аны, ди, менә шул күрсәм, ди, менә, ди, э, таш белән, ди, анарга бирер идем, ди, таш белән, ди. Янында утыра пәйгамбәребез. Әбу Бәкернең янында утыра. Пәйгамбәребез. Әбу Бәкер белән сөйләшә, Умму Җәмил Әбу Бәкер белән сөйләшә. Кая синең, ди, дустың, ди. Пәрдә. Һәм китеп бара, мин күрсәм ди, шушы таш белән бирер идем ди, мин аның кирәген бирер идем ди. Һәм китеп бара хәзер. Эй Аллаһ илчесе ди. Э, ул сине күрдеме син аны ди, ул сине күрмәдеме әллә ди. Күрмәде ди, Аллаһ Тәгалә ди, фәрештәләрне җибәрде ди, фәрештәләр ди каплады ди ике арабызны. Яки Аллаһ Тәгалә күзен каплады ди. Күрәсең? Ул менә Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Аллаһу ягъсимука минән нас дигән. Сине Аллаһ Тәгалә кешеләрдән ди саклар ди. Кешеләрдән ди, кешеләрнең явызлыгыннан аралар ди. Менә шушындый могҗизаны күрсәткән Әбу Бәкер исе китеп сорый Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва сәлләм һәм китеп бара. Әбу Җаһил белән шушындый хәл булган шулай ук Әбу Җаһил. Әбу Җаһил бит инде шулай ук дошманнардан бит инде бик каты дошманнардан булган. Ул Әбу Җаһилнең аның исеме шулай ук Гамр аның исеме, Гамр, Гамр ибн Хишам. Әбу Җаһил шушылай әйткән, шулай ук, Мин, әгәр дә Мөхәммәднең, ди, намаз укыганлыгын, сәҗдәгә киткәнен күрсәм, мин, ди, аның, ди, башына, ди, таш ыргытачакмын, дигән. Менә мин карап, карап торыгыз, ди, иптәшләренә әйтә. Сәҗдәгә киткәнен карап торып, карап торыгыз, ди, мин таш белән, ди, барып башына сугам, ди. Барган вакытта тукталып кала, сәҗдәдә пәйгамбәребез тукталып кала. Әбу Җәһил тукталып кала һәм артка таба чигенә башлый. Ташын ыргыта да йөгерә кире. Монда иптәшләре янына килә. Тегеләр көлешәләр, нәрсә булды? Ник максатыңа ирешә алмадыңмы? Кая ди анда ди, минем ди ике арада ди, чокыр пәйда булды ди. Ниндер ут ди анда ди, ут ди. Һәм канатлар күрдем ди. Канатлар күрдем ди. Һәм ниндидер ди баш күрдем ди турымда ди. Дөя башына ошаган ди. Шундый. Зур ди. Әгәр дә бер адым атласам тагын, ул мине ашый иде ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, ә пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, ул ди Җәбраил алейхиссәлам иде. Әгәр дә чыннан да бер адым тагын атлаган булса ди, аны һәлак итәчәк иде. Әлбәттә инде тәкъдирендә ул язылмаган. Әбу Җаһил ул үлә сугышта. Бәдер сугышында. Аллаһ Тәгалә саклый. Шушылай могҗизасын күрсәтеп тора. Әле бит ул Әбу Җаһил бит менә шушыны күрә, әй бит. Күрә, аңлый, үзе сөйли бит ул аның нинди канатлар пәйда булды дип. Ул хәтта әйткән, ни өчен соң Мөхәммәд пәйгамбәр булды? Ни өчен соң ди, менә мин ди, старейшина ди, шундый знатный кеше ди. Шулай бит инде. Начальниклар бит инде алар. Ник соң мин пәйгамбәр түгел? Мин ник Аллаһ Тәгалә аны сайлаган? Бер ятимне, мескенне, фәкыйрь, нишләп соң ул көтү көтүче ди. Ә мин шундый дәрәҗәле бай кеше, ник мин пәйгамбәр түгел? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әһум яксимуна рахмәтә раббик". Аллаһу я'ләму хайсу яҗ'алу рисаләтәһу ди. Алар ди, әллә ди, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтен ди, бүлешәләрме әллә ди. Кемгә ничек нәрсә кирәк икәнен ди. Аллаһ Тәгалә үзе белә ди, кемгә ди, пәйгамбәрлекне җибәрергә ди. Алар әйткәннәр, нишләп соң ди, пәйгамбәр яки Мәккәдән бер бай кеше булырга тиеш иде ди, яки Таиф шәһәреннән булырга тиеш иде ди. Нишләп соң ул Мөхәммәд? Әйтәләр. Күрәсез, шушындый явызлык белән алар кабул итмәгәннәр. Менә җәмәгать аннан соң тагын бер әйбер бар бу э, сүрәдә. Бик э, зур могҗиза ул. Менә ул безгә могҗиза кебек тоелмый, ләкин ул могҗиза нинди, нәрсә, нинди ягы белән. Менә хәзер карагыз. Э, Әбу Ләһәб бит инде хатыны да, үзе дә Коръәнгә ышанмаган бит инде. Мөхәммәдне сихерче, алдакчы, тилергән, шагыйрь, тагын әллә нәрсәләр әйтеп бетергәннәр. Менә шушындый пәйгамбәребез вакытында Аллаһ Тәгалә анарга шушы сүрәне иңдерә. Әбу Ләһәб турында һәм җәһәннәмгә керәчәк дип бит инде, әйме? Аллаһ Тәгалә аларны каргый. Хәзер менә уйлап карасак, Әбу Җәһил менә Коръән сүзе дөрес түгел, ул Мөхәммәднең уйлап чыгарган әкияте дип әйтә торган кеше, юри генә, менә бит, аның сүзе дөрес түгел, дөрескә ашмады бит дип әйтеп, юри генә ислам динен кабул итеп кыланган булыр иде, дип әйтәләр галимнәр. Юри генә ислам динен кабул итеп кылана да, менә бит аның сүзе дөрескә ашмады, менә каргаган, ул мине каргады, ә менә мин мөселман булдым дип әйтеп. Ул аны бу җәмәгать тәфсир галимнәренең әйткән сүзе, бу могҗиза. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әйткән сүз, Аллаһ Тәгаләнең иңдергән аятләре ул могҗиза булып тора. Һәм Әбу Бәк, Әбу Ләһәб чыннан да иман китерми. Хатыны да иман китерми. Шушылай иттереп, алар бу дөньядан имансыз килеш китеп баралар. Әбу Ләһәб дөньядан киткәч, үлгәч, пәйгамбәребезнең абзыйсы Габбас дигән абзыйсы, ул Бухарида мондый хадис килә. Ул төш күргән. Габбас пәйгамбәребезнең абзыйсы. Күрә, бер ел буе ди, төш күрмәдем ди, Әбу Ләһәбне күргәнем булмады ди. Бер туган инде. Мин аны ди, күрмәдем ди. Бер елдан соң ди, үлгәненә бер елдан соң ди, мин аны төшемдә күрдем ди, бик начар хәлдә ди. Һәм Әбу Ләһәб әйтте ди, мин сездән аерылганнан бирле, дөньядан аерылганнан бирле, минем бер дә рәхәт күргәнем юк. Ягъни гел газапта дип әйтә. Гел газапта дип әйтә. Иллә мәгәр ди, менә шушы бармак арасыннан, менә шушында бер менә менә шундый урын бар бит менә монда. Менә шушыннан ди әзрәк су чыга ди, понедельник көнне ди. Шулай дип әйткән. Җәмәгать бу пәйгамбәребез күргән төш түгел. Бу Аббас күргән төш. Менә шуннан әз генә менә су чыга ди. Ни өчен сәбәбен аңлата. Мөхәммәд туганнан соң Габдулланың ни улы туды. Габдул-Мутталиб бит инде аның бабасы анарга исем куша, Кагъбәтулла тирәсендә тәваф кыла. Сез күз алдына китерегез, Абдул-Мутталиб Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп тәваф кыла, Мөхәммәдне күтәреп, Мөхәммәд дип исем куша. Һәм исемен оныттым, Әбу Ләһәбнең кол хатын инде, рабыня. Пәйгамбәребезне имезгән хатын әле ул. Пәйгамбәребезне имезгән хатын. Ул килә дә Әбу Ләһәбкә әйтә, синең ди абыеңның ди малае бар ди. Мөхәммәд ди. Ул шул шатлыктан теге хатынга әйтә, син ирекле ди. Әбу Ләһәб әйтә, син ирекле, шуңа шатлана инде. Абыйсының улы туганга. Менә шушы аны шатланып, шушы хатынны иреккә җибәргән өчен Аллаһ Тәгалә анарга шушы дүшәмбе көнне монда су әзрәк су чыгара, су чыгара дип әйткән. Үзе төшендә әйткән, төшендә сөйләгән Габбаска инде. Ләкин бу җәмәгать пәйгамбәребез күргән төш түгел. Шуңа күрә без инде моны шулай дип тә әйтә алмыйбыз, шулай дип тә әйтә алмыйбыз, шулай түгел дип тә әйтә алмыйбыз. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең инде гаделлеге бит инде үзегез беләсез, Аллаһ Тәгалә берәүгә дә тузан бөртеге хәтле дә явызлык эшләми. Ләкин бу барзахта, барзахта. Бу бит барзахта бит инде ул хәзер. Ләкин ахирәт көнендә, кыямәт көнендә анарга андый өстенлекләр, привилегияләр булмый. Әбу Талибка була, Әбу Талибка була. Чөнки кәферләрнең дә төрлесе бар. Әбу Талиб та кәфер. Пәйгамбәребезнең абзыйсы Әбу Талиб та кәфер, Әбу Ләһәб тә кәфер. Шулай бит. Ләкин кәферләрнең дә төрлесе бар. Ничек дип әйтик инде, яхшы кәфер дип әйтеп, теге әйтсәң әллә ничек инде, әйе бит. Яхшы, менә яхшы мөгамәлә, яхшы отношение белән сиңа мөгамәлә кыла торган кәферләр бар дөньяда. Абсолютный теге бөтенләй ышанмый торган атеист ул менә, например. Вообще атеист, бер нәрсәгә ышанмый. Но ул менә шөгыльләнә ул, благотворительность белән дә шөгыльләнә ул, ятим балаларны да карый, ниләрне дә, бөтенесен дә. Шушындый әйбәт инде. Аллаһ Тәгалә аларга дөньяда вакытта кире кайтара инде ул яхшылыклар өчен. Ләкин Әбу Ләһәбтән юк, Әбу Ләһәбтән булмый. Әбу Ләһәб явызлык өстенә гел явызлык эшли. Хатыны да. Әбу Талиб тәрбияли. Әбу Талиб үзенең балалары шикелле тәрбияли. Җил яңгыр тидертми. Әбу Талиб үлгәннән соң анарга нападкалар, һөҗүмнәр башлана. Әбу Талиб яклый, саклый. Ә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә аның газабын җиңеләйтә. Газабын җиңеләйтә Әбу Талибның. Димәк, кәферләргә дә Аллаһ Тәгалә шушындый әзрәк газапларын җиңеләйтә. Кяферләр дә бер төрле газапланмаячаклар. Пәйгамбәребезне яклаганга күрә, саклаганга күрә, шундый яхшы кеше булганга күрә, уттан булган анарга башмак кигертелә. Ул җәмәгать котчыккыч әйбер, уттан булган башмак киеп күр әле. Мәсәлән, кып-кызыл, мәсәлән, әйбит, мәсәлән, тимер әйме. Син ки әле ул башмак. Аның бөтен тәне кыза. Ул үлми бит кеше, үлем юк. Бөтен тәне кыза, бөтен тешләренә хәтле кыза. Аның бөтен тәне кызып, башындагы мие кайный, казан кайнаган кебек кайный. Һәм бу, җәмәгать, иң җиңел газап. Аллаһ Тәгалә аңа иң җиңел газапны бирә. Ә ул аны уйлый иң катысы, иң катысы ди. Иң җиңел газап. Шуңа күрә җәмәгать әйтте бит пәйгамбәребез, үзегезне газаптан коткарыгыз, иман китерегез, мөселман булыгыз, мин сезгә файда китерә алмыйм дип әйтте бит. Бу кемгә файда китерә алмый? Әгәр дә син ышанучы булмасаң. Әгәр дә ышансаң, әйме? Аллаһ Тәгаләгә ышансаң, пәйгамбәребезгә ышансаң һәм изге гамәлләрне кылырга тырышсаң, ул вакытта пәйгамбәребез нәрсә эшли ала? Шәфәгать кыла ала. Пәйгамбәребез әйтте саллаллаһу алейһи вәсәлләм, минем яныма бер килүче килде дә ди, нәрсә дип әйтте ди? Сайла дип әйтте ди, яки син шәфәгать кыласың, яки өммәтеңнең яртысы җәннәткә керә. Мин ди шәфәгатьне сайладым ди. Ул шәфәгатемә минем Аллаһ Тәгаләгә ширк кылмаган, Аллаһ Тәгалә белән берәүгә дә бүтән гыйбадәт кылмаган кешеләр лаеклы булыр, дип әйтте, әйткән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шуның өчен безнең җәмәгать иң мөһиме нәрсә иманыбыз бар. Иман. Ә Әбу Талиб ла илаһа иллаллаһ дип әйтүдән баш тарткан. Әйтүдән баш тарткан, Аллаһтан башка илаһ юк дип әйтүдән баш тарткан һәм бабаларымның динендә үләм дип әйткән. Һәм шулай иттереп җаны тәненнән чыгып китә, имансыз китеп бара. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы Шугара сүрәсендәге аятны яздык бит. Үзеңнең якын булган кардәшләреңне кисәт, дип әйткәннән соң, ул инде тау башына басып, анда бөтен туганнарын чакыргач, нәрсә дип әйткән? Бөтен халыкка мөрәҗәгать итә. Эй, халык, ди, әгәр дә мин сезгә ди әйтсәм, ди, хәзер ди, шундый мөрәҗәгать итә. Бу хадис Сахих Бухарида килә. Әгәр дә менә шушы тауның артында армия тора дип әйтсәм, ди, дошман армиясе тора дип әйтсәм, ди, шушы армия сезгә хәзер һөҗүм итәчәк дип әйтсәм, ди, сез миңа ышаныр идегезме дип сораган халыктан. Әлбәттә, ди, дип әйтәләр. Чөнки без синнән бервакытта да ялган сүз ишетмәдек, дигәннәр. Ялганчы түгел син. Әмин. Халык үзләре таныйлар. Син ялганчы түгел. Алай булса нәрсә ди? Пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва сәлләм, Фә инни нәзирун ләкум бәйнә ядәй азабин шәдид. Мин шушы каты газап килер алдыннан сезне кисәтүче буларак килдем, дип әйткән. Кыямәт көне җитәр алдыннан, сезнең үлемегез килер алдыннан сезне кисәтүче буларак килдем, каты газап килер алдыннан, ди. Кисәтүче буларак килдем. Теге тау артында армия тора дип әйткәнгә ышанасыз, димәк, минем бу әйткән сүземә дә ышаныгыз дип әйтә. Шушы вакытта Әбу Ләһәб әйткән. Факалә Әбу Ләһәб, тәббән ләк саирал яум. Синең калган көннәреңне, калган көннәрең проклятый булсын, ягъни каһәр суксын дип әйтә инде, в общем. Шушылай, безнең тел белән әйткән вакытта, синең калган көннәрең кара булсын, каргалган булсын, дип әйтә. Үзенең абзыйсы Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям шундый сүз әйтә. Менә игътибар итегез. Тәббән ләк сәирал яум. Синең калган көннәрең каргалып бетсен. Син дөньяда яши торган көннәрең шушындый булсын дип әйтә. Һәм шуннан соң нәрсә? Әли һәдә җәмәгатәнә шушының өчен, шушы әкиятең өчен безне җыйдыңмы дип әйтә. Шушының өчен безне җыйдыңмы дигәч, фәнәзәләт тәббәт яда әби ләһәби вә тәббә ма агна анху малуху ва ма кәсәб. Шушыннан соң инде туп-туры шушы сүрә иңгән. Әбу Ләһәбне каргый торган, ләгънәт кыла торган шушы шушы сүрә иңгән. Бу хадисне Габдулла ибн Аббас риваять кыла. Сахих Бухарида килә шушы хадис. Ягъни ул мин аны бөтенләе белән укып тормадым инде. Кемнән килә? Габдулла ибн Аббастан. Габдулла ибн Аббастан килә бу хадис. Сахих Бухарида. Шулай ук инде һәрбер кабиләне үзенең бабаларының балаларын аерым-аерым кисәтә бит инде Фатима радиаллаһу анһа үзенең кызына хәтле кисәтә. Шулай булгач, җәмәгать, без монардан нәрсә, нинди гыйбрәт алабыз тагын? Без дингә өнди башлаган вакытта әллә каян ерактан башларга тиешле түгел без, үзебезнең гаиләбездән башларга тиеш. Әллә кая түгел, үзеңнең гаиләңдә. Әтиең бар, әниең бар, әбиең бар, бабаң бар, кызың бар, кияү, киленең бар, әйме? Шулай башларга кирәк инде, иң якыннарыңнан. Менә җәмәгать кайбер кешеләр әллә кемнәрне, әллә кемнәрне чакыралар дингә, әллә кая барып, әйме? Үзенең янындагы кешеләр, әтисе дә, әнисе дә, бабасы да, хатыны да, малае да, кызы да намаз укымыйлар. Динсез яшиләр. Әле шундый көлкеле шушындый ниләр бар, теге секталар, теге табликлар бар иде. Шушылар җыелышып йөриләр, бер төркем кереп утыралар мәчеткә, мәчеткә килгән кешеләргә вәгазь сөйлиләр. Шулай динне тараталар имеш. Мәчеткә килгәннәр бит инде алар. Нәрсәгә урамга чыгып инде теге өндәп йөриләр. Ләкин карыйсың, аларның гаиләләрендә, аларның туганнары арасында намазга басып бетмәгәннәр. Намаз укымыйлар. Һәм алар җыелышып 40 көнгә дип әйтеп, шушындый көннәрен билгеләп, чыгып китәләр чит илгә. Баралар Әзербайҗанга, баралар Кыргызстанга. Нәрсә өчен баралар? Дәгъват кылабыз дип әйтеп баралар. Әллә кая менә шушындый саташкан кешеләр бар. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм яшерен рәвештә, чөнки куркыныч иде ачыктан-ачык баштан сөйләргә дин турында. Яшерен рәвештә Әл-Әркам дигән сәхабәнең өендә җыелышып, шушындый штаб-квартира булган инде ул аларның. Шушында җыелышып дин турында сөйләшә торган булганнар. Обсуждать итә торган булганнар. Аннары соң инде Аллаһ Тәгалә 3 елдан соң Фасда бима ту'мар ва агрид анил җаһилин дигән аят иңдерә. Аллаһ Тәгалә сиңа әмер иткәннәрне мәйданга чыгар, ягъни ачыктан-ачык дингәндә һәм наданнардан, динсезләрдән баш тарт дигән аят иңгәч, анда алар инде ачыктан-ачык дингә ди башлыйлар аннан соң. Без җәмәгать хәзер дингә ирек, әй бит, дингә ирек. Без бөтен көчебезне куярга тиешлебез үзебезнең якын тирәләребездә, якын якыннарыбыздан башларга дингә өндәүне. Менә бу сүрә нең иңүенең дә сәбәбе нәрсәдән башлана? Үзеңнең якыннарыңны дингә өндә. Шуннан соң бит инде пәйгамбәребез дингә өнди. Һәм шуннан соң Әбу Ләһәб әйтә анарга, шуның өчен җыйдыңмы, башың беткере дип әйтеп, менә шушындый сүзләр әйткәч, Аллаһ Тәгалә аннары соң Мәсәд сүрәсен иңдерә. Димәк, без шушы сүрәдән нинди файдалар алдык? Әгәр дә дингә каршы эшлисең икән, дингә каршы булып яшәсәң, синең дөньядагы малың да, балаларың да сиңа файда итми. Киресенчә хәсрәт булачак. Ахирәт көнендә бу кеше Аллаһ Тәгаләнең газабына, җәһәннәмгә керәчәк. Әгәр сиңа хатының шушы юлда булышса, балаларың шушы юлда булышсалар, алар да синең белән бергә булачак дигән сүз. Һәм нинди дөньяда явызлык эшлисең, шушы явызлыгыңны Аллаһ Тәгалә үзеңә кайтара. Ягъни татар халкында шундый әйбер бар. Кешегә кое казыма, үзең төшәрсең, дип әйме? Менә нәкъ шушылай. Әбу Ләһәбкә дә шушылай була. Хатынына да шушылай була. Кое казыйлар гомер буе пәйгамбәребезгә, Аллаһ Тәгалә аны саклый, пәйгамбәребезне, ә аларны хур итә. Һәм инде шушы кеше арасын бозып, сүз йөрткән өчен, гайбәтләр сөйләгән өчен, мыскыллаган өчен, кешеләр арасында ялкын чыгарган өчен һәм пәйгамбәребезне чәнечкеле ботаклар ыргытып рәнҗеткән өчен утын төяп, муенына бау тагып, утын төяп җәһәннәмгә дә керәчәген Аллаһ Тәгалә хәбәр итә шушы хатынны. Менә бу җәмәгать шушы сүрәнең тәфсире инде сезнең игътибарыгызда. Аллаһ субханаху Аллаһ субханаху ва тааля һәрбер укыган аятларыбыздан дәрес, үрнәк, гыйбрәт алып яшәргә насыйп итсә иде. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин. Безнең алда тагын өч сүрәбез бар. Бәлки без аны берләштерербез иншалла. Ихлас сүрәсе, Фәләк һәм Нәс сүрәләре. Чөнки болар бигрәк тә өшкерә торган сүрәләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы сүрәләр белән өшкергән, ягъни өшкергән дигән, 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 дигән сүз инде. Анда өрү дә керә, өрү. Сулыш белән өрү дә керә, төкерү дә керә, ягъни төкерексез төкерү дә керә. Һәм гади менә авыру кеше, күз тигән, сихер тигән кеше янында янында уку да өшкерүгә керә. Шулар турында инде иншалла киләсе дәресләрдә сөйләшүне дәвам итәрбез. Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин.